Әгәр дә кеше никахсыз да бәхетле була ала икән, никахның өстенлеге нәрсәдә соң? Менә бәхет дип әйткәч, бәхет. Нәрсә соң ул бәхет дип әйткәч, мин шундый сорау бирәм. Менә мисал өчен сез берәр автобуста яки троллейбуста яки берәр гипермаркетта тауып алдыгыз кошелек. Ачып карадыгыз, аның эчендә күп акча бар. Менә берәр кеше шуны алып, игълан ясап, таптым мин кошелек, шуның хуҗасы килсен, алсын дип, тапмаса бер атна, тапмаса ике атна, айлар буена эзләй. Аннан соң хуҗасы чыккач, аның кулына биргәч кошелекне. Бу кеше иң бәхетле кеше була. Ниһаять, борчылган хуҗасы үзенең акчасын, кошелеген, документларын тапты дип куана. Шул вакытта икенче кеше бу кошелегын тапкач, камерла юк микән дип, кесәгә тыга да китеп бара. Хатына шалтырата, бүген кич белән ресторанда ашыйбыз. 3 айлык кредитны күп капларга минем бүген мөмкинчелегем бар. Буларның кайсы бәхетле? Икесе дә. Әмма һәрберсе үзенчә. Берсесе гаделлек һәм кешелеклелек кылганга бәхетле. Ә берсесе кешенең хакын алып, ничектер үзенә күрә бер рәнҗетеп, кире кайтармыйча, гынахлы юл белән бәхетле. Шуңа күрә ул бәхетлелек кешенең җанының халәтенә карап билгеләнә. Кемдер гынах белән бәхетле, кемдер гынахсыз. Кемдер әйтергә мөмкин, менә мин хәмер эчеп бәхетле. Ә берәү әйтер, мин физкультура ясап, хәмергә дә якын килмичә мин бәхетле сизәм үземне дип. Шуңа күрә бәхет төшенчәсе ул калып белән бәйле. Һәм менә бу урында мин әйтәсем килә, гынах бик матур башлана. Сез миңа күрсәтегез, нинди гынах башлана кыяфәтсез. Әгәр дә гынах башлана икән кыяфәтсез, мәхәббәтсез, ул гынахка беркем дә аяк атламас иде. Шуңа күрә менә бу көндәге гражданлык браклары, ул әле мин бу урында әйтергә мәхәббәт белән башланыр дип бүген көндә яшьләр шын мәхәббәтнең дә нәрсә икән аңламыйлар. Менә бу урында мин аңлатып китәсем килә. Менә 3 төрле төшенчә бар. Шуның берсесе генә мәхәббәт, икесе мәхәббәт түгел. Беренчесе шахват дигән төшенчә бар. Страсть, русча әйткәндә. Менә егетнең бу кызга карата шахваты уянган. Ул аны бит инде әйтми кызга, минем сиңа шахватым уянды дип. Ул аны трансформирует үзенең баш миендә мәхәббәт дип. Мин сине яратам ди. Әйдә яшик инде, бер квартира снимать итеп ди. Менә шахват дигән әйбер 4 айда бетә. Ни өчен? Чөнки әйтә психологлар, базовый менә бу потребностьлар 4 ай эчендә үтәлә. Аннан соң баш ачылып китә дә, минем бит шахват инде үтәлгән, ә ул әйтә мәхәббәт бетте ди. Икенче төшенчә бар, ансы бераз гына биегрәк инде, ансы гашыйк булу. Шахват бар, гашыйк булу бар. Гашыйк булу ул эгоизмга якынрак. Ул күбрәк үзе турында уйлый. Менә мин ансыз не могу, миңа ансыз авыр, миңа ансыз күңелсез, үзе турында уйлый. Бу гашыйк булу. Гашыйк булу кайбер кешеләр бигрәк гашыйк булучан булалар. Абитка кадәр бер кеше гашыйк бул. Абиттан соң икенче спортсменга гашыйк. Икенче атна тагын бер кеше гашыйк булган ул. Шушы гашыйк булган чорда да кеше әйтә, мин сине яратам ди.
Бу да мөхәббәт кебек. Әмма бу мөхәббәт түгел. Чөнки гашык булган чорда, менә булар әйтегендә шул ук гаилә тормышын башласалар, әйтәләр галимнәр 1 елдан артып алып, ел ярымга кадәр барырга мөмкин бу тормыш. Шуңа күрә яшьләр гашык булган чорда өйләнешәләр икән, озак бармый ул. Шул ук гражданлык бракында. Шын мөхәббәт Аллаһның бүләге. Ул булырга мөмкин беренче караштан да. Бар шундый кешеләр 50 ел яшиләр, бер генә күрешкән поездда ди. Шуннан бирле бер кешене башка яратмыйм ди. Бу да булырга мөмкин. Ә бу шын мөхәббәт. Аллаһ бүләге. Әмма ничек аны айырырга? Шахваттан, гашык булудан. Анда күбрәк рәхимлек бар. Анда күбрәк кешене аңлау бар. Анда үзеңнең генә түгел эгоизм, ә ул кешене кайгырту бар. Менә иң зур мисал ул әнинең балаларга булган мөхәббәт. Озын сүзнең кыскасы, бу гынах юлы. Бу гынахлы тормыш башлану. Без Кылгалинең әсәрендә Кыса Юсуфта, шул ук Юсуф сүрәсендә Коръәндә беләбез, Зөләйха Юсуфны мин сине яратам дип зина кылырга чакырганда, Юсуф әйтә, мин Аллаһтан куркам ди. Шуннан соң менә Коръәндә ул Юсуф 25 яшьлек Юсуф 7 кат ишекне бикләп куйган иң шибәр хатын Зөләйхага әйтә: Иннаху ла юфлиху залимун. Гынахлы кешеләр бер кашын бәхетле була алмыйлар. Ул бәхеткә илтми. Аның бүген булган мөмкин бәхет хисе. Иртәгә әмма зинадан туган балаларның эшләре буш булырга мөмкин. Бу гынахын бер көнне тишелергә мөмкин. Ул күңелгә тынычлык бирмәскә мөмкин. Әләннән соң аның тагын бер төшенчәсе бар. Бу бигрәк тә актуаль бүгенге көндә. Менә гаиләләр миңа киләләр, әйтегендә консультациягә. Хатын кызлар зарланалар, ирләре читкә йөри дип. Мин бу хатынга сорау бирәм. Сезнең никахка кадәр jinsi münasebet булдымы дим бу кеше белән? Булды ди. Ничек уйлыйсың дим бу хатынга әйтәм. Кем бу иргә, бу җегеткә беренче мәртәбә күрсәткән мисал, үрнәк, никахсыз да хатын кызлар белән мөнәсәбәткә киреп була дигән үрнәкне кем күрсәтте бу җегеткә беренче? Мин ди. Син бит аның баш миенә салып куйгансың. Никахсыз да була икән дип. Менә мондый ирекле тормыш башлау бер төрле. Әмма бу егеткә кызга егет никахсыз да торып була икән дигән үрнәк күрсәтеп, 1-5-6 елдан соң аларның гаиләләрендә шушындый хыянәт, җиңелчә караш һәм башка төрле күп проблемалар туа башлый. Әле мин никах белән башланган гаиләләрдә бик күп проблемалар күрәм. Ә менә бу бәхетле тормышка илтми. Һәм без бит инде бәхет дигән төшенчәне мөселманнар аңлыйбыз, ике дөнья бәхете дибез без. Бу дөньяда бер нәрсә, әле ахирәт бар. Ә ахирәткә без нәрсә белән барабыз, әгәр дә без тормышыбыз гынах белән үтәсәк. Рамил хәзрәт, сез менә ничек карыйсыз туйның банкет өлеше мәчеттә узуга? Әлбәттә инде әгәр дә ул җырларсыз, биюләрсез, матур вәгазьләр белән, сүзләр әйтеп, акыллы киңәшләр белән үтә торган рәвештә булса, аның әлбәттә инде ни юк. Бик каршылык тудырмый. Бүгенге көндә әйтик инде кешеләр шулай үткәрәләр.
Әмма әлбәттә менә мин ишетәм күп кенә халыклардан, мәчеттә әгәрдә җырлау, биюләр белән үткән вакытта бераз халыкта каршылык тудыру бар бу мәсьәләгә карата. Моны энәп бетермәүчеләр дә бар. Моны аңлап бетермәүчеләр дә бар. Ничек инде бу була дип әйтүчеләр бар да. Вот. Шуңа күрә менә бүген инде без ул чордан хәзер әкренләп үтеп барабыз. Беләсезме, моннан бер 20-25 еллар элек хәләл туй турында беркем әле белми иде. Вообще. Шуңа күрә безнең беренче этап булды, менә хәмер булмасын стелдә. Бу беренче этапны без ничектер башладык, ул авыр булса да үттек. Аннан соң инде туйда аның хәмер юк, ризыклары хәләл, итләре хәләл. Шушы дәрәҗәгә җиттек. Бүген көндә менә күпчелек яшьләр татарлар бит инде күрәсез, алар ымтылалар хәләл үткәрергә. Бик әзәеп бара хәмер белән үткәрүчеләрнең саны да. Гәрчә алар бар. Хәзер инде аннан соң күтәрелдек шундый дәрәҗәләргә, уен көлкеләр дә әзәйде. Менә туй икән, без туй үткәрәбез, безгә кирәк вәгазь, безгә кирәк акыллы сүзләр, безгә кирәк матур киңәшләр. Шушындый дәрәҗәдә. Но кайбер контингент бар. Аларга әле һаман җыр белән бию кирәк. Шуңа күрә кай вакытта менә без дин әһелләре инде идем на какие-то уступки. Ярар инде. Буларның 30% намазлы кешеләр, 70% буларның әле намазга басмаган, менә монда контингент шулай дип, аларга все-таки дини рухта булай да күңел ачарга була икән, хәмерсез дә була икән, хәләл ризыклар белән дә була икән дигән үрнәк йөзеннән үткәрелә икән, менә үрнәксезгә шулай эшләгез хотя бы. Бу бер хәл. Әгәр дә инде булса фақат башка төрле ниятләр белән, моңа инде әлбәттә халыкларның күпчелеге бүген көндә ничектер негатив карашта. Өйләнешкәннән соң, әгәр дә хатынның кыз булмавы яисә иратның башка хатын-кызлар белән зина кылып йөрүе ачыкланган очракта икенче кешегә нәрсә эшләргә кирәк? Аерылышыргамы? Бу вакытта мин әйтмәс идем, менә аерылырга кирәк дип. Мин әйтер идем, бу вакытта кешенең хакы бар. Чөнки ул алданган. Аерылырга хакы бар. Ир кешенең дә, хатын-кызның да, мисал өчен дә. Чөнки яшерелгән булса, кеше белмәсә моны, аң әйтмәсә, яки сорап та ялганлаган булса да, мисал өчен. Бу бер хәл. Икенчедән, аерылу шарт булмаса да, бу шартта. Мин әйтәм бит, кеше сабыр итеп яшәргә хакы бар. Бу түбәнчелек дип әйтәмме, бу хыянәткә, бу җинаятькә. Әгәр дә ул кеше мин Аллаһ каршында тәүбә иттем, минем булды хатам, минем булды гынахым. Мин тәүбә иттем Аллаһ каршында, башка бу юлга басмаска дип. Була бит шундый бер вакыйга. Гомәр ибн әл-Хаттаб вакытында, ул пәйгамбәребезнең икенче халифа, бер кыз була зиначы. Ул тәүбә итеп, бу кыз дин жолына баса, яулар бәйләп инде. Бер көнне бу кызның кулын сорарга килә бер мөселман егете. Бу кызның була энесе чыгып китә дә өйдән, Гомәр ибн әл-Хаттаб янына бара. Хөрмәтле халифа ди, минем ди апаның кулын сорарга килгән бер мөселман егете, тик ул ди элек зиначы булып җырды ди, апа ди. Бу егеткә моның турында әйтергәме юкмы ди?
Гомәр ибн әл-Хаттаб әйтә, сырый. Апаң тәүбә иттеме ди, әйе. Шуннан соң нәрсә үзгәрде ди? Аның киеме дә үзгәрде, әхлакы да үзгәрде, гыйбадәтләре дә үзгәрде ди. Әгәр дә аның ди үзгәреш бар икән ди, Аллаһ Тәгалә аны кичергәннең галәмәте бар ди. Аллаһ кичердеме ди, син дә авызыңны ачарга тиеш түгел ди. Әмма кеше тәүбә дә итмәгән. Итергә уйламый да. Һәм ул зина кылган. Беләсез, менә бая беренче сорауга җавап биргән кебек, бу рецидив буларга мөмкин. Бик зур монда процент, что бу кеше тагын кабатлый. Чөнки кешене туктатырга мөмкин бу әйбердән фақат ихлас тәүбә. Хатын кызына әйтүе, иренең генә сорауы, ялварып сорауы. Ул беләсез, менә ул баш миендәге зина белән салынган нейрон юллары, аны бернинди насихат белән үзгәртеп булмый. Әгәр дә кеше чын мәгънәсендә нәрсә ул тәүбә? Тәүбә бит ул тел белән әйтү түгел. Тәүбә ул бик зур процесс. Менә тәүбә дигән әйбергә килсәк, ул бик зур процесс. Ул бик зур әйбер ул. Менә аны гади тел белән әйткән вакытта кеше үзенең кем булганлыгын һәм нинди әшәкелектә булганын танып, полностью үзен эштә үзен гаепләп, һәм шуны үзгәртергә тырышып, үзгәртеп, шул үзгәрткән юлдан тәм табып, шуның буенча яшәсә, менә бу кеше тәүбә иткән була. Ә просто так кына түгел. Менә шуңа күрә бу зур процесс, карарга кирәк. Мин һәрвакытта, беләсезме, менә никахланган вакытта кешеләргә әйтәм, хәтта никахта. Шундый бер төшенчә бар. Красные флажки. Никахка кадәр җегет белән кыз, әйтегендә безнең димуша там 3 мәртәбә күршәләрдә, мен инде ул гына җитми дип әйтәсем килә. Иң әзә ярты ел күрешергә, чөнки бүгенге көндә кешене аңлап бетерү өчен бик авыр. Красные флажки синең никахка кадәр булдымы бер нинди флажочки? Аллаһ күрсәтә. Мисал өчен, кыз кеше сөйләшми. Яратмый сөйләшергә. Сөйләшеп утыра, ул сөйләшми. Сорашасың, ул сөйләшми, сөйләшми торган кеше. Может быть, өши торган кешеләр, кырмыска дип әйтәбез без аларда, шундый өши торган хатын-кызлар була, сөйләшми. Ә бу кеше сөйләшә. И бу кеше белән ярай инде, үзе шибәрдә икән, сөйләшмәсә инде өйләнәм. Это был флажок. Тормышта шуңа сез тәкенәчәксез. Кем белән сөйләшәсем килә, сөйләшергә кеше юк иде. Аннан соң таба башлый сөйләшергә кеше. Это был флажок. Кемнеңдер теге флирт килеп керәләр кафега икәү бергә, ул уже официантлар белән сөйләшә, елмаяларга да. Обращай на это внимание. Безнең бүгенге көндә яшьләр менә күрешәләр, ә берсе өйрәнә белмиләр. Кем утыра каршысында? Алар чәй эчәләр, күп эчәләр, но өйрәнмиләр. Кемгә ул бара, кем өйләнә? Синең кешеме ул, юкмы? Синең кебек бул, сиңа туры киләме ул? Менә аны белмиләр. Шуңа күрә бу егетләрнең дә, бу кызның да ниндидер булгандыр красный флажки. Син аны просто игнорируешь. Ә Аллаһ Тәгалә сиңа күрсәтә бу әйберләрне. Шуңа бик нык игътибар бирергә кирәк. Диндә без инде иратларга максимум 4 хатын алырга ярый. Әйе. Ә нәрсәгә кирәк соң ул 2нче, 3нче һәм 4нче хатын? Һәм бүгенге җәмгыятьтә иратлар менә 2нче, күп хатынлыкның вообще хикмәтен аңлыйлар микән, нәрсә икәнлеген? Беләсезме, менә чын мәгънәсендә Аллаһ Тәгалә аны безгә
халал кылганда, икенче, өченче, дүртенче хатынны безгә халал кылган. Ул бар бездә. Әмма асылда кеше яши бер хатын һәм бер ир кеше, асылда да. Бу рөхсәт ителгән, мөмкинчелек бар. Моның төрле сәбәпләре бар. Нәрсә өчен Аллаһ Тәгалә безгә аны биргәндә, аның төрле сәбәпләре бар. Төрле сәбәпләре бар. Һәрбер кеше үзенең гаиләдәге халәтенә карап сойларга мөмкин. Шушы минем күп хатынлык минем бу проблеманы шишә дип. Ну, булырга мөмкин ошибка выборда, ну, минем кеше булмаганмы, мин ашыгыш чыкканмын ки, өйләнгәнмен инде, бармый, ну, балалар бар, ташлап булмый, но мондай хәл. Но мин күп вакытта егетләргә шундый насихат бирәм. Күп хатынлык мәсьәләсе бүгенге көндә каян чыга? Ирләр абсолютно ике хатынлыкка әзер түгел, күбесе 95% әзер түгел. Ничек алар эшләр? Мин сезгә әйтәм. Менә ул яши бер хатын белән, бер бала, ике бала, өч бала да, ну, приелись. Ничего интересного. Русча әйткәндә драйв кирәк. Ну, реально сөйлим сезгә, ну, просто реально сөйлим. Безнең Коръәндә миңа драйвка рөхсәт бар. Вот я сейчас этим воспользуюсь, бу драйв белән. Яшь кенә кыз, вот где оказывается ул решение вопроса. Менә минем ни туда, ни сюда, бу хатын уже менә 17 ел яшибез, вот оказывается. Монда беләсең нәрсә бар. Менә бу егет не разобрался до конца, почему үзе довел свою семью до этого состояния. Бөтен гаепне күрә хатын-кыздан гына. Казысаң, ул үзе моңа зур гаепле. Үзенең гаебен танымый кеше. Ял итәргә бергә чыкмыйлар, бергә инде эшләре югаларның, кызыксындырмый, гаиләсен үстерми. Алар бергәләп нәрсәдер эшләмиләр. И вот ул такая приелась тормыш, да? Однотонный серый тормышка әйләндергән, ул аны әйләндергән ир кеше. Аны аңламый. Хәзер бу кәкре йортка бер терәк кирәк. Теге терәк менә теге кыз. Ярар. Ул кыз каян киеп чыккан инде? Аңа нәрсә кирәк бу? Бу проблема нәрсә кирәк анарга да? Бу кызның үзенең проблемалары бар. Какие? Вот мин сезгә әйтәсем килә, да, вот психологически нормальный, не травмированный, үзенә үзе бәяне белгән, с нормальной самооценкой хатын-кыз на это не пойдет. Аңа кирәк нормальный, чиста бер егет. Зачем бу проблема? Это же бу егет, бу проблемный егет бу. Бу бит проблема монда. Бу кыз белән очрашкан сайын зарлана ул. Бу кызның самооценка очень низкая. И икенчедән бу кыз еще спасатель, моңа кирәк проблемный егетләр. Аңа, когда теге самооценкаң синең түбән, нормальный егет янында ул үзен неуютно чувствует. А когда мужчина, ну и нормальный мужчина, как самец нормальный, ике баласы бар бит инде, бу значит, балалар здоровый, тау була монардан нормальный икән бераз, акчасы да бар, машинасы да бар бит, кайда бер фирмада замдиректор да булып эшли. Ага, но буның проблема булгач, я себя лучше чувствую. Ну так связано психология белән. Шуңа күрә бу кыз, по сути, тоже үзенең вопрос решает. Монда каждый решает свой вопрос. Бу җегетнең үз проблемасы, моның йорт әкәкәрәгә моңа кирәк подпорка, бу кыз аңлап алды, мен подпорка, да, Кафеда утырганда сөйләшеп, моның бер йорт салына икән, анда алып торып була, тегеләй булай, можно родить, балалар сау сәламәт, матур гына икән, и решает свой вопрос. Это такой меркантильный вопрос. Честно говоря. Шуңа күрә мин әйтәм егетләргә. Егетләр,
ислам динендә 2 гаиләлек 3-4 хатынлык бар. Әмма менә монда синең полноценный, нормальный гаилә. Нормальный. Никә кербекер түгел. Менә монда нормальный. Менә монда нормальный. И монда нормальный. И син не только акча белән, ты еще должен быть политик. Син бер хатын белән сәясәтне алып бара алмыйсың. 2 хатын белән это же надо быть таким политиком. Это же 2 мәртәбә күбрәк дигән сүз. Анда бит инде башың әйләнеп чыга. И бу җегет, бу ир беренче гаиләсендә не разобрался, в чем была проблема. 2-3 елдан соң бу икенче гаиләдә идентичный проблема туачак. Беләсеңме ул ничек? Менә китерәм мисал. Берәү шөгыльләнгән бер сәүдә белән, бизнес белән. 2-3-4-5 елдан бу бизнесны забуксовал, алып бара алмый, тыгылган булмында. Бу әйтә, а что же? 2 бизнес алып барга рядом. Менә мин хәзер ачам икенчесен. Ну, монда син разобралсыңмы? Юк. Монда тыгылган, беткән бармый, но разберись сначала здесь. В чем причина? Кадр вопросма, финанс вопросма, син нәрсә монда проблема? В чем? Я не знаю, в чем проблема. Вот ул компания үзе виноват, мин түгел. Шуңа күрә мин яңаны ачам. Яңада то же самое было. Потому что ты не разобрался, в чем причина. Менә 2 хатынлыкка лайыклы булган ирләр бигәс. Это такие взрослые люди. Менә бар ылык кешеләр бар. Ылы инделәр һәрберсе. Бар балалар. Инфантильный бит. Инфантильныйларга уйнарга кирәк. Он не серьезный. А күп хатынлык это серьезный эш. Аның белән эшләй ала только ылы взрослый кеше. Взрослый. Подход взрослый. Он понимает, куда он идет. Он знает, что он делает. Он понимает проблемы хатын-кызларның нинди хылыкта икәннәрен аңлый ул. Ул аны алып барырга кадәрәте, көче, сәясәте, акчасы җитә. Менә бу кешеләр алып бара алалар. И то не факт. Андагы интригаларга түзеп калырга. Менә якынча күп хатынлык мәсьәләсе, мин аңа каршы түгел. Әмма ул сиңа туры килә торган дәвам икән. Именно шушы кирәкме сиңа бу көндә? Или аны башкача да эшләргә буламы? Мисал өчен менә әйтәләр, менә минем гаиләдә проблема, менә мин шуңа чишәм. Но бит баш авырты икән. Можно саф һавага чыгып керсәң, баш авыртуың бетергән икән. Можно цитрамон эчәргә. Можно хиджам ясатырга. Можно иглоукалывание куярга да. Сколько форм дәвалану баш авыртканнан да? Именно сиңа нәрсә кирәк, син белмисең бит. Шуңа күрә бүгенге көндә бу мәсьәлә шундый әле теге күп проблемалар тудыралар. Бер проблема чишмичә 2 проблема тудыралар. Анда бит балалар, аннан соң берсеннән берсе аерылып, берсеннән берсе китеп, балаларны яралап, кешеләрнең балаларын яралап, менә шушындый хәлгә, вазгыятькә чыгабыз. Иратлар үзләренең беренче хатыннарыннан ризалык та сорамыйча, аларга хәбәр дә әйтмичә, гомумән хатынны гына түгел, хәтта менә башка кешеләргә беркемгә белгертмичә генә өйләнүчеләр бар. Һәм менә күпмедер вакыт яшәгәннән соң аларның икенче гаиләләре барлыгы ачыклана. Менә бу мондый никах никадәр дөрес. Бу бөтенләй сөяркә белән яшәү кебек килеп чыкмыймы соң инде? Никахның бит максаты кешеләргә син белгертү үзеңнең синең менә гаиләң төзелүе турында. Бар инде ул алай, менә теге русчада шундый сүз бар, метод проб и ошибок. Теге башта инде мөселман кардәшләребез белгертеп карадылар, тоже сугышалар. Аннан соң белгертмичә карадылар, хатын-кызны алдалап булмаган белделәр. Теге төрле юлларын эзлиләр инде.
Бергә яшәгән яшәсәң була микән, бергә кирәк микән, кайсы әйбәт икән, кайсы җиңелрәк икән да. Вот. Әлбәттә, менә иң хәерлесе теге Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бит хадисе бар. Ас-сидq, дөрестлек, честность алып бара ди хәерлегә. Хәерле әйбер алып бара җәннәткә ди. Ялганлык, ялган алып бара ди бозыклыкка. Бозыклык алып бара ди җәһәннәмгә. Менә иң әүвәл гаделлектән башласаң, Аллаһ Тәгалә җайлый. Мин әле күптән түгел бер шушындый хәлгә тап булдым. Бер оешмада, бу шәхси оешма, шәхси оешманың директоры хатыны, ире, ну әйтик инде, шуның не, как бы владелец, хатыны управляющий, ире владелец, хуҗасы. Шушы ире бу компанияда эшләүче бер хатынга гашыйк булган. Һәм ул үзенең шушы теләген әйткән хатынына. Ул әйткән хатынына: "Син можешь согласиться, рөхсәт бирергә, можешь аерылырга компанияны икегә бүлергә, ә можем без бергә яшәргә өчәү." Сразу. И бөтен компанияны җыеп, җыелышта әйткән: "Менә минем дигән шундый теләгем бар, мин шулай эшлим, никах укыйм. Минем арттан сөйләп бирмәгез." Турыдан туры. Менә аларның тормышлары хәзер бергә бара. Бу кеше бу әйберне ничектер үзенчә башкарды. Алар да алай да бар. Ә кемдер менә шундый качырып, яшереп, сиеркә кыяфәтендә дә яшәүчеләр бар. Шуңа күрә мин бу көндә әйтәсем килә, теге тормыш бар бит инде, һәрбер кеше аны тырышып, карый үзенчә булдырырга тели. Әмма кеше үзенең гаиләсендә сыйфатын үстерә алса, үзенә менә Аллаһ Тәгалә биргән хатыны белән бер гаиләдә сыйфатын шуның өстендә эшләсә, хатынына тәрбия бирә, балаларга тәрбия биреп, шуның өстендә шушы гаиләмә сыйфат бирим әле. Үземнең генә шәһвәтне уйлап түгел, үземнең генә теләгемне уйлап түгел, буларның да теләген, буларның да киләчәген уйлап дип яши икән, менә монардан да хәерле юлы юк бүген көндә. Без гаилә сыйфатысында эшләмибез. Менә әтиләр гомумән бала тәрбияләмиләр. Әле аның икенче ягы бар. Менә беләсезме? Революцияга кадәр безнең татар гаиләләрендә ир баланы әни тәрбияләгән 7 яшькә кадәр 7 яшьтән әтигә биргән. Кыз баланы тәрбияләгәннәр 14 яшькә кадәр 14 яшьтән биргәннәр яки мәдрәсәгә, яки гувернантка. Чтобы ул кыз булып үссен. Бу җегет булып. Бүген көндә әтиләр бала тәрбиясе турында уйламыйлар. Аларның акча эшләүдә башта теге җүләр шәһвәт уйлар. Хатын тәрбиясе дә юк, бала тәрбиясе дә юк. Дин турында, иман турында уйлау, гыйлем алулар юк. Шуңа күрә лекке заманда булган татар халкында да революция кадәр берникадәр бай кешеләр дә булган инде. Но халык гомумән
үзенең гаиләсен, үзенең балаларының сыйфатын, иманын, тәрбиясен, гыйлемен арттыру өстендә эшләсә, яшәсә, монардан да хәерле юл юк бүгенге көндә. Рами хәзрәт, сез үзегез күп хатынлыкка никах укыйсызмы? Һәм әгәр укысагыз, аның нинди генә кагыйдәләрен үтәүне исәптә тотасыз? Миңа алай килгәннәр бар кай вакытта, но мин бик андый никахларны укырга яратмыйм. Мин андыйларны бик укырга яратмыйм, потому что миңа хәзер андый сораулар белән килмиләр дә. Вот, и мин килсәләр дә, аларга баштарына шушындый нәрсәгә сөйләгән вагаз кебек сөйлисем килә. Аңлатып бирәм, нәрсә ул. Дөрес эшләме юк икәнлегендә. Вот, шуңа күрә бик аяныч хәлләргә чыгалар, 95% шушы юлга барган кешеләр белмичә. Аңламыйлар кая барганнарын, нәрсә эшләгәннәрен белмиләр. Менә безгә аларга аңлатырга кирәк. Тагын бер әйтәм, үз гаиләңнең сыйфатын арттырып, хәерле әти, хәерле ир булсаң, әйткән бит пәйгамбәр, иң хәерлегез дигән үзегезнең гаиләгезгә иң хәерле булган ирләр дигән. Шушы өстендә эшләсәң, сиңа башка берәү кирәк. Хатынга сугырга, кул күтәрергә нинди очракта ярый? Бер кеше ярамый. Чөнки пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям безгә үрнәк ул бер кеше күтәрмәгән. Хатын кызга кул күтәрү ул ир кешенең зәгыйфлеге. Кулга калдымы инде? Хатын кызны бер кашан кул белән җиңә алмыйсың. Хатын кызны җиңәргә була только хөрмәт белән, мәхәббәт белән. Аны җиңәргә дә кирәк. Чөнки пәйгамбәрнең хәдисе бар. Хатын кыз ди кабыргадан яралган ди, кабырга бераз кәкрәк инде ул ди. Аны ди турайтып маташмагыз инде ди. Кабырганы турайтып маташмагыз. Какой шундый бар, кабырга шулай шун белән риза булып эшләгез инде ди. Аны турайтсагыз ди, ул талак кына була чагда китә. Шуңа күрә ир кеше аңларга тиеш, шу хатын кыз ир кеше түгел. Валайса закару кал унса ди Аллаһ Тәгалә әйтә, ир кеше хатын кыз охшамый. Аның бит баш миедә икенче төрле эшли. Хатын кызы ир кеше кебек эшләми. Шуңа күрә кул күтәрү ир кешенең, менә ир кешенең тавыш күтәрү, кул күтәрү, бигрәк тә хатын кызга, это самый зәгыйфлекне күрсәтә. Ир кеше должен быть мужчиной. Ир кеше. Аның акыллы сүзе, дөрес фикере белән хатын кыз буйсына. Шуңа күрә Коръәндә әйтә бит, ир кеше ди гаиләдә ди, Коръән әйтә моны. Коръән идә иде, кеше ир кеше булсын өчен ике сыйфаты булсын ди. Кимендә. Берсесе көчле, сильный он. Не руками, а воля. Көчле кеше. То есть ауыр хәләткә башын ими, дөньяга үпкәләп ятмый, диванда ике шаратна. Хәмергә кулын сузып, аннан зәгыйфлеккә төшми. Ул сильный. Иртә белән дә сильный, кич белән дә көчле ул. Ул гел үрнәк, аның белән киңәшәләр, ул гел акыллы фикер әйтә. Икенчесе ул ышанычлы. Даже беренчесе булып та бетмәскә мөмкин, бөтен ир кеше көчле булмаска мөмкин. Но син хәт ышанычлы бул. Надежный. Сиңа таянып булсын, әйткән сүзең дөрес булсын, ялганлап йөрмә, алдалама, хыянат кылма. Әгәр дә ир кеше көчле була алмаса да, но ышанычлы булса, хатын кыз аның артына ияреп бара. Чөнки ир ышанычлы. Ә кашан без югалтабыз, безнең бүгенге көндә ни көч юк, ни ышанычлылыкны югалткан инде без. Безгә ышанмыйлар да инде. Ну, йөрибез на куда сейчас денемся, ди хатын кыз әйтә. Эш баласы да йорт салдык, кая китәсең монардан? Йөрегез шунда. Шуңа күрә кул күтәрү, сугу, кыйнау, тавыш күтәрү. Үзен үзе хөрмәт иткән ир кеше андый юлга барды. Ир кешенең әмере үтәлергә тиеш дәштәдә, когда он молчит. Кызган вакытта иратлар талак дип әйтеп җибәрәләр, бик еш. Талак
кой вакыт бер тапкыр әйтер, кой вакыт 3 тапкыр әйтер. Менә ул таралган безнең бер тапкыр әйттем, 3 тапкыр әйттем дигән. Бер тапкыр әйтелгән талак, 3 тапкыр әйтелгән талактан нәрсә белән аерыла һәм нинди очракта никахны яңартырга кирәк. 3 мәртәбә әйтелде инде ул, всё. Бу 3 талак тотыла. Аны ярамый әйтергә. В любой ситуацияда бер мәртәбә әйтергә кирәк. Әгәр әйтәсең икән. Но талак дип әйтмәү тагын да әйбәт. Чөнки әйтә Расулбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм мәзәкләп тә әйтмәгәс талакны дип. Чөнки әйтелдем бер талак, уже бер талак булды хатынга. Тагын берне әйттең икән, гомерең бит узын, синең уже 2 талаклы хатының булды. Бирка китми ул талак. Шулай кала бит аларда. Шуңа күрә 3 талак әйтелдеме хатын кызга? Бу хатын кыз икенче ир кешегә кияүгә чыгып аерылмыйча хакыйкатьтә, яки ул кеше үлмичә, булар бергә кайта алмыйлар. Беләсме аның хикмәте нәрсәдә? Ни өчен шулай ул? Менә әгәр дә дини канун белән карасак, мисал өчен хатын белән ир уртак тел таба алмыйлар. Ир аңа сөйләп карый, хатын аңа җавап биреп карый, хатын да аңлата, бара инде бу. Может быть, барып кайтканнар инде консультациягә, әти дә килеп киткән, абый да килгән инде, монда булган инде сүзләр. Бу теге бер көндә түгел, кысып китеп. Бу эш бара. Бу хатын кыз хәзер инде уйлый, что-то монда бармый. И раз бер көнне бу ир кеше әйтә. Талак ди. Бер мәртәбә талак әйткәч, Аллаһ Тәгалә бирә 3 ай гыйддә уйларга. Бер талак әйтелде икән, 3 ай уйларга. Пока алар бер йортта яшиләр, дуслашмыйлар, например, ну хатын кыз карарга тиеш. Бергә йокламыйлар, бергә чәй эчмиләр. Бу кеше хәзер 3 айдан соң миннән китеп тә барырга мөмкин. Точно так же. Ул китеп баргач та икенче кешене очрата инде. Это как мне потом больно будет, не знаю. Балалар нәрсә була. 3 ай Аллаһ та шуны уйларга бирә. Раз хаман дуслашмыйлар, хаман туда-сюда. Ир кеше тотыла, тагын бер мәртәбә талак әйтә. Сигнал бу хатынга. Так, монда бик серьезно китте хәл. Нишләргә кирәк икән инде? Так, все, булды, аңладым. Әйдә дуслашырга кирәк. Она может остановить. Әйтә, давай, булды, аңладык. Мин синсез яшәсем килми. Мин только син белән яшәсем килә, миңа беркем кирәкми, сиңа да беркемне, син дә беркемгә бирмим. И дуслашалар. Если хатын кыз, зная, что дело идет к этому уже бара, все монда уже, тагын бер талак калды. Ир кеше әйтә, соңыннан тагын бер талак әйтте, например. Әйтмәсә дә, 2 талак белән 3 ай үтсә, алар аерылган булса алар. Но аларның бар шанс яңа никах белән кире кайтарга. Әгәр дә 1-2 талак белән 3 ай буена дуслашмасалар, 3 айдан соң аерылган булалар, гыйддә үткәч, но бар шанс кире кайтарга. Соңыннан акылга килгәч. Ә булар юк, все шансы убили. Хатын да уйламады, ир дә уйламады. Хәзер ярар. 3 талак әйтелгән. Гыйддә үтте, булар аерыштылар, шанс юк, укрывласында юк. Ни өчен Аллаһ Тәгалә бу хатынга икенче кешегә кияүгә чыгара куша? Карау өчен. Кайсы буларның нинди икән? Ярар. Бу хатын кияүгә чыкты. Яңадан. Ого! Яшәп киттеләр булар. Яшәп киттеләр. Балалар да бар, тегесе дә бар. Аллаһ та күрдеңме ди? Акасы синең хатының сиңа туры килмәгән икән ди. Моны теңгә кебек нормаль яшәп киттеләр. Все. Син дә үзеңә тап, тиңне бар яшә. Сез бергә акасы була алмыйсыз икән. Әгәр дә хатын кыз 3 талактан кияүгә чыга икән. Аннан да как пробка 3-6 айдан соң чыгып төшә икән. Аллаһ Тәгалә әйтә, вот сез ди 2 сапага пара. Пожалуйста, бергә булыгыз.
И все. Сіз екізге тең туры келесіз. Аңладың? Міне Аллаһ Тәала күрсәту үшін күйеуге шығара. Яшап кетті екен, хатының ақылды, сені зіреге жүргенсің ғайыплеп. Яшап кеттілер. Қарама той шайталар. Сен акасы. Или біз туры келмей, или бар екінші күштап. Шықты екен, атылып. Пожалуйста, бірге болыңыздар, башқа уже давайте дурака не валяйте. Анар менә ул талакны ират итә идек. Талакны хатын кыз әйтә аламы? Юк. Бернинди шартларда. Хатын кыз сырый ала талак. Хатын кыз бирә ала хулк, үзенә биргән мәхерне кире кайтарып, алса уже аерылган була. Һәм казыйга бара ала. Хатын кыз. Нинди шартларда ул иреннән талак сорый ала? Аның төрле сәбәпләре бар. Әдәп, әхлак туры килмәсә, кыйнап, сугышып, акча бирмәсә, яшәү рәвеше куркыныч халәттә булса, дингә каршы килсә, ире динне үтәмәсә дә, гынахлар кылып йөрсә, ана имеет право. Бер дә сәбәпсездән ярамый сорарга талак. Бу хәерле гамәл булып саналмый ислам динендә. Сәбәпсезгә талак сорарга ярамый. Аннары менә шундый бер ир белән хатын кыз мөнәсәбәтләре, җылы мөнәсәбәтләр бөтенләй юк. Гаиләдә сакларлык бер нәрсә дә калмаган. Ләкин яшьләр ир белән хатын, чөнки балалар бар, балалар нигә тимәйтмәк, башка сәбәпләр, мәсәлән, әти-әнигә инде анда башкалар ничә нәрсә әйтәләр дип яшьләр дәвам итәләр. Мондый гаиләне саклауның мәгънәсе бармы, әллә аларга аерышырга кирәкме? Менә шундый психологик кагыйдә бар инде. Ну, ул психологиядә инде. Тормышта ул бит инде айыл, тормышта икенче дә булырга мөмкин дә. Менә без мисал өчен карыйбыз. Әгәр дә гаилә 4 стадияны үткән булса, анда уже бергә яшәүнең мәгънәсе калмый. Беренчесе, менә зарлану бар тәнкыйть. Мисал өчен, ире кайта өйгә дә инде, әйтә хатынына, менә идәнне матур жумагансың ди. Минем әни булай жумыйдыр ди. Чистарак жу әле ди. Ярар. Бу зарлану булды инде хатынына. Хатын аңлады, ярар. Бер шылма мин җигенче сәткән идем, яхшы итеп жуырмын ди. Булды. Әгәр дә бу зарлану күчсә тәнкыйтькә, менә син идән жуа белмисең. Бу же тәнкыйть. Это первая стадия, что пошло разрушение. Чөнки идән жуу монда так себе. Бу идән жууны куллана кешене тәнкыйтьләү өчен. Син баланы кара белмисең. Син идән жуа белмисең. Менә тәнкыйть киттеме гаиләдә? Бу беренче стадия, это сигнал. Тәнкыйть туктамаса, тәнкыйть күчә мәсхәрә итүгә. Ай. Минем мужиктан булдырмыйлар. Минем хатыным, эшләй алмыйлар. Да синең кулыңнан килмәй алай. Да алынма да син анарга. Син аны булдыра алмыйсың. Уже тәнкыйтьтән соң бер-береннән көлү, мәсхәрә итү киттеме? Бу второй этап. Бу сигнал булырга тиеш. Кара без уже бер-беребездән бит мәсхәрә итеп көләбез уже. Кеше каршында, бер-бер каршында. Шуннан соң өченче этап берсеннән берсе ябыла башлыйлар. Квартирада эшләр, как квартиранты. Кирәге дә юк миңа. Таңсын да килми, мәгънәсе дә юк. Бергә утырып шәйләшкән юк безне. Бу третья стадия, уже последняя. Потому что уже монда все клетки вымерли. Почти. Без инде тырышабыз шундый ситуациядә терелтеп җибәргә. Но тәнкыйть, бер-береннән көлү, мәсхәрә итү һәм бер-береннән ябылуга җитте икән, моны терелтү бик авыр.
Менә шуңа җитте икән, мин әйтәм, или терелтәсез инде арагызны, или монда инде сезнең башка юл юк. Просто так кына түгел, ул стадия булып бара. Бер стадия, икенче стадия, өченче стадия. Менә шундый хәлдә, да, ул җиткезә аерылыга һәм андый вакытта мин үзем шәхсән гаиләләрне саклап калу ягында. Менә һәр вакытта тырышам сакларга. Менә теге яхшы стоматологлар бит инде тешне саклап калу ягында. Нинди генә булса да саклап калырга кирәк. Чөнки аңа нәрсә булса эләктереп куярга була тешкә. Гаиләдә шулай ук. До конца. Но качан ул сине уже гангрена бирә, зыяны күп, зарары күп, нервы, сәламәтлек беткән, психосоматика, балалар бу вакытта матур иттереп, балаларга да аңлатып, аерылып яшәү иногда хәерлегә дә бара. Но әгәр дә гангрена кебек необратимый процесс башланса, до конца надо это вопрос карарга кирәк. Бөтен этапларны үтеп, шушына киеп чыккан, терелтеп булмый, гангрена моны кисергә кирәк. Менә шушы чакта гына мин әйтәм, ну, үзегез ясыйсыз нәтиҗә. Но монда сезнең уже процесс необратимый. Шушындый хәлгә алып барып җиткезгәнсез. Алла ул бит андый вакытта уже бала сәламәт булмый. Анда матур тәрбияле бала үсми. Чөнки һәр көнне ул берсен-берсе гаепләп, выяснять итеп, отношения алып тормыш бармый. Балаларга андый үрнәк күрсәткәнчә, ул шундый үрнәк күрсәтмәсе кирәк.